Зөфәр Хайретдинов белән барысы да аңлашыла. Монда сораулар юк. Менә хәзер сәхнәгә чыгачак җырчы Эльмира Нагыймовага күп кешенең сораулары бар. Эльмира Нагыймова белән Эльмира Сөләйманова ел буе без апа-сеңел, без сеңел апа дип сөйләделәр, бу турыда яздылар. Нәтиҗәдә алар бер-берсенә кем булып чыктылар инде? Апа-сеңел, сеңел апа, түгел әйтәләм, абый белән эне түгел. Менә Эльмира молодец, эстрадага килүгә үзенең туганын табып та куйды. Син беләсеңме, ул әле Таиландта, Балида һәм Мальдив утрауларында да ашыгыч рәвештә туганнарын эзли башлаган. Мин сезне шундый сагындым, шыдар хәлем калмады дип, Instagram социаль челтәренә язып белгән үзем күрдем. Туктале, мин дә Эльмираның абыйсы түгел микән дип шикләнә башладым әлеге минутларда. Белмим, бәлкем залда да туган тиешлеләр утырадыр. Сәхнәгә үзен чакырыйк. TMTV премияләрен тапшыру сәхнәсендә Эльмира Нагыймова. Генә бик тулы кадерен беле минутының сөйлеп яшәүләре бәхетенең үзе икән ул. Гомер үтеп бара, йөрәккәем яна, йөрәк ялкынына газапларыңны салма. Сине җаным сөям, сагышлардан янып киям, мәхәббәтне саклый, ялгышлардан аны яклый. Аккыш булып йөзәр идем. Гомер үтеп бара, йөрәккәем яна, йөрәк ялкынына газапларыңны салма. Сине җаным сөям, сагышлардан янып киям, мәхәббәтне саклый, ялгышлардан аны яклый. Гомер үтеп бара, йөрәккәем яна, газапларыңны салма. Сине җаным сөям, сагышлардан янып киям, мәхәббәтне саклый, ялгышлардан аны яклый. Кабатланмый узган гомер кайтмый ул. Кадрене белеп яшик җаным, һәр минутының бергә вакыты. Гомер үтеп бара, йөрәккәем яна, йөрәк ялкынына газапларыңны салма. Сине җаным сөям, сагышлардан янып киям, мәхәббәтне саклый, ялгышлардан аны яклый. Ялгышлардан аны яклый. Гомернең үтеп баруына бер дә уфтанмаучы Эльмира Нагыймова. Кешеләргә алкышлыйк, алар безнең җиңүчеләр, алар TMTV премиясының лауреатлары. Инде хәзер TMTV каналын бүгенге бәйрәм белән, бүгенге премия белән котлаучыларга сүз биреп карыйк. Үзенең котлауларын Россия киноактрисасы, 4 Татарина КВН командасы капитаннарының берсе, Comedy Woman резиденты, самый лучший муж тапшыруның алып баручысы Скулкина Екатерина Анатольевна җиткерер.
Я, Екатерина Скулкина, от всей души хочу поздравить яркий, динамичный и музыкальный телеканал ТМ-ТВ с их первой премией. Желаю, чтобы эта премия была далеко не последней, чтобы телеканал продолжал расти и развиваться. И, естественно, хочу пожелать побольше благодарных телезрителей. Сәхнәгә чыгачак җырчы кичкенә вакытында спортсмен булырга теләгән. Ләкин бик актив рәвештә спорт белән шөгыльләнгән вакытта кичкенә генә травма алган да табиб булырга булган. Ләкин бюджетта эшләүче табибларның күпме акча алуларын белгәннән соң ул җырчы булырга карар кылган. Менә инде 22 ел дәвамында ул җырлый да җырлый. Үзенең моңы белән күпме тамашачыны шатландыра. Хәзер сәхнәбез түрендә Татарстанның халык артисты Нәфкать Нигъмәтуллин. Җиргә нурлар сибә, болыннарда чәчәккә тулган. Еллар үтә, йөрәк бик тын тибә, дуслар китә мәңгелек юлга. Йөрәгем бер дә туктамас. Сезне сагынып җырлыйм дусларым. Йөрәгем бер дә туктамас.
сен. Бұл дүнияны мен бик яратам. Тип йөрәгем бердә туктамас сен. Ниндәй матур җирдә таң ата. Көннәрем төнгә буктамас сен. Бұл дүнияны мен бик яратам. Тип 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 тип. Тип йөрәгем бердә туктама. Тип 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 тип. Бұл дүнияны мен бик яратам. Бұл дүнияны мен бик яратам. Татарстанның халық артисті, яратқан жүршіміз Нефкат Нигматуллин. Бұл дүнияны бик яратам деп жырласа, халық пара аны ничек ярата. Нефкат Нигматуллин. Әйнде Нефкат әфәнде өзінің жырын башқарған вақытта музыкантларын сольный концертта қойып кеттілер. Рахмет сізге, егетлер. Қазір, хөрмәтле тамашачылар, иң яхшы концерт программасын тәкъдим иткән җырчының исемен дә сезгә игълан кылсак буладыр. Номинантлар һәрвакыттагыча экранда. Иң яхшы концерт программа номинациясе Рифат Зарипов «Туганнар тумачалар». Ришат Фазли Ахметов «Өйләнү». Иркә «Кыр чәчәге». Иң яхшы концерт программасы номинациясы хуҗасы исемен атар өчен сәхнәгә шагыйрь, Тателеком Ачу акционерлык җәмгыятенең матбугат хезмәте җитәкчесе Закуанов Рөстәм Газизҗан улын дәшәбез. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле башкаручылар, хөрмәтле алып баручылар. Монда генә безнең шулай килеп чыкты. Рөстәм Газизҗан килә алмады, арыуына мине җибәрделәр. Мин Тателеком компаниясенең генераль директоры урынбасары Умар Рөстәм Калимулович. Шуның өчен бу бурычны миңа йөкләделәр. Чын күңелдән үзебезнең компания исеменнән котлау сезгә җиткерәм һәм ипләп кенә конвертны ачып укыйм. Бу номинациядә җиңүче Рифат Зарипов. Менә монда Рифат утыра Зарипов. Рифат, тур, йөгереп чык. Сәхнәгә Рифатны шул арада инде коллегалар Йөгереп түгел, тотты. очып чыга ул бит җиңел. Әйдәле, оп, менә бит. Очып китә генә күрмәсен инде җилдә. Иң яхшы концерт программасы номинациясендә җиңү яулаган Рифат Зарипов. Рифат, яхшылабрак тот. Хәзер сынасың алайса, яхшырак тот. Авыр премия, авыр. Айваз, Гөлнас. син сизәсеңме, безнең артыбызга кемдер шундый авыр итеп сулай? Гөлнас, мин әле сулауны гына түгел, мин лап-лып итеп кемнеңдер килгәнен дә сизәм. Беләсеңме кемне аралар? Кемнәр? Алар. Алар! Рәхмәт! Инде кадәрле тамашачылар, музыкаль кайма хит-парада алып барышларын затык. Чөнки премияның TMTV Production өлеше килеп җитте. Рәхмәт! Айваз Садыров, Гөлнас Сафарова. Сезнең алгышлар. Рәхмәт. Рәхмәт. Килеп җитте. Димәк, игътибар экранга. Так, миңа клип кирәк. Сценарийны мин үзем яздым. Бу клипта булырга тиеш. Мистика, фантастика, әлбәттә романтика. Барса булырга тиеш. Шикарно, богато. Һәм иң мөһиме мин. Бу клипта барса миңа карап торырга тиеш. Аңлашылды?
Көріп тұрасыз достар, TMTV Production командасы ол үшін профессионалдар түсірген клиптар. Татар эстрадасының ең яқты йылдызларыны TMTV Production'да түсірді. Сыйфатлы, эчтәлекле, бүтін яқтан уйланып пішірілген клиплар. Енді маның турында бүтінігіз білесіздер. Әйдәгіз бір күшлі етіп алқышлап алайық. TMTV Production. Шундай профессиональ команда болғанда эшләуі дұрыстан да биктәгін жеңіл. Әгер де айрат семада өзіңді да түсіресің ке, тоқта. Онсын нешейін тағы. Көмені тағана. Мінер! О, егеттер, сәлем достар. Йо, сен нешем сересі? Сирегіз, мен мұнда рахатар матур айтырып түшіріп алам әлі. Мінер! Яшілік таушы тапшыруына яңа сюжет керек мен айы. Әйдек достар, қолары көтереміз, 1-2-3 кеттік, ура! Мінер, бұл TMTV Production әліші, сені уақыт. Сенің әлішің түгіл. Сен әлі бар кірәлі. Бар әлі, бүтін жерде өзің тапшыруыңны тығасың. Бүтін жерде мінер рахмай. Яшілік таушын қорағыз ем әйдек. Бүтін жерде мінер дегеннен, әдәлі мисал айрат бір сөйтесін келем. Көптен түгілгіне. Мінер келді де. Болат үйленем дей. Міне сеңа. Жейкіні. Менен сұрайынды, июльда үйленейм, августта ма дей. Әлбәтті, августның бітем соңғы күндерінде. Нешләп шулай деп әйттің нөкі? Сыңмайтам міскін кәйім. Хет бір айға болса артығырақ бойдақ болып ешеп қалсын енді. Ансада дұрыс енді бұлай, Болат, нәрсе сұрамақшыйым. Үйігізде әйбәт басын бүт барды? Қаллар әйбәт ма? Әйбәт? Лейсан білін тұрасыз ма? Тұрабыз Аллаға шүкір, нешлеп сұрайсың. Лейсан жырлы, мен селим, ол жырлы, мен селим. Йо, бұлай недір бет? Әрсан едір. Yok, bulay süremedi. Әйбәт. Халлар әйбәттір ғайләгізді деп сұрауы мүмкін. Әйбәт. Матур ғына яшайсыз енді. Аллаға шүкірсің. Yok, bulay сенің нәрсе? Яратқан шыпшағыңны шығармақшыйым қазір сахнаға. Шәшәгімді ме? Шыпшық шәшәгін ме шунда, ну білмеймін. Короче, Лейсан Гимаеваны шақырам. Тұрмыш шәшәгім мұнда? Қазір? Қазір үк. Қошалы қайдағыз. Сахнада Лейсан Гимаева. Яқты қияш болғанда
Ey жанкайым, жанашымла, әллә ниләр уйлама, әллә ниләр уйлама. Йолдыз күренә мен юл, якты кояш булганда, якты кояш булганда. Ey жанкайым, жанашымла, әллә ниләр уйлама, әллә ниләр уйлама. Йолдыз күренә мен юл, якты кояш булганда, якты кояш булганда. Ey жанашым. ТМ-ТВ премия сахнасында Лейсан Гимаева. MTV